әйтмәм миңа. Язлар киләде күңелемдә, минем кыш әле. Кемдер өчен язлар килгән сайын, сайрамаган бер кыш мин әле. Алмагачлар чәчәк атта димә, аларның да тоймыйм хуш исен. Күңел күзем әле язлар күрми, шулай булгач инде нишлим соң? Әйтмәм миңа. Язлар киләде күңелемдә, минем кыш әле. Кемдер өчен язлар килгән сайын, сайрамаган бер кыш мин әле. Язлар җитте диеп әйтмәм